Бәхет төшенчәсе сезнең өчен нәрсә ул? Һәм яшәү ямен сез нәрсәдә күрәсез? Минем өчен инде ул бәхет, менә күңелемдә тынычлык. Тою һәрбер сферага карата, һәрбер тормышымның һәрбер мизгеленә карата. Бала тәрбияләгәндә беренче чиратта нәрсәләргә игътибар бирергә кирәк? Тәрбия бит ул, менә син үзеңнең тормышың ничек алып барасың, бала да менә губка кебек ул үзенә сеңдереп бара. Бездә үк бит ул кием белән макияждан тормый Гөлүсә. Ул синең эчке халәтең. Мин һәрвакыт әйтәм инде, теге тормыш иптәшемә дә. Мин шул әйтәм, ашырга пешерүне күрә генә сайлагансың. Мәдәниятебезне агарту нисбәтеннән нинди планнар белән яшисез? Бул янымда гына, бул якында, бүләгемнең син бит олысы. Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Татарстан 24 каналында турыдан-туры эфирда мәдәни агарту тапшыруы. Көннәрегез матур үтсен дигән теләктә сезне сәламлыйм мин, Гөлүсә Сыңгатуллина. Хатын-кыз ямьсез була алмый. Күрә белергә кирәк. Хатын-кызның күңеленә керә белергә кирәк. Әлеге шигырь юллары күп кырлы талант иясе Роберт Миңнуллинныкы. Якынлашып килүче 8 март бәйрәме уңаеннан бүгенге тапшыруда замана хатын-кызы нинди ул дигән сорауга җавап эзләрбез. Тапшыруыбызның кунагы танылган җырчы, эстрадабызның якты йолдызы Эльвина. Хәерле көн, исәнмесез, хуш килдегез. Исәнмесез, Гөлүсә. Бик зур рәхмәт чакыруыгызга, мин монда беренче тапкыр сездә кунакта. Бездә үз чиратыбызда сезне күрүебезгә без бик шатбыз, рәхмәт килгәнегез өчен. Зур рәхмәт. Хөрмәтле телевизор караучылар, сез дә безнең әңгәмәбезгә кушыла аласыз. Тапшыруыбызның кунагына сорауларыгыз булса, безгә шалтыратыгыз. Студиябыз телефоны 511 99 66 һәм төбәкләр өчен түләүсез номер 8800 532 55. Әңгәмәбезне башлар алдыннан әйдәгез әле. Сезнең хакта иҗат юлыгыз турында сюжет карап үтик. Игътибар экранга. Танылган җырчы Эльвина Казан кызы, кечкенәдән җырга моңга гашык булып үсә. 7нче сыйныфтан зур сәхнәләрдә чыгыш ясый башлый. Тормышын иҗат белән бәйләргә төгәл хәл иткәч, эстрада актеры белгечлеге буенча югары белем ала. Инде студент елларында ук вокал укытучысы булып хезмәт куя, төрле җыр бәйгеләрендә катнашып, мактаулы урыннарга лаек була. Эльвина татар халкы күңеленә продюсерлык үзәге белән килешү төзеп, гастрольләргә йөри башлагач кирип урнашты. 2016 елның декабрендә узган концерты тамашачы йөрәгендә аерым урын алды әйтергә кирәк, эстрада вәкилләренә дә бер үрнәк булып торды. Инде апрель аенда тамашачылар соравы буенча концертның кабатлануы да аның уңышы турында сөйләүче бер факт билгеле. Бүгенге көндә Эльвина җырчы гына түгел, продюсер, балалар киемнәре дизайнеры, әни, гүзәл хатын-кызда. Үзгәреш җиле фестивале катнашучысы, күп санлы татар җыры, милли музыкаль премияләр лауреаты. Булар барысы да аның тырышлыгы, сәләте, халык мәхәббәте турында сөйлидер. Тапшыруыбызга тема билгеләгәч, әлеге тема буенча нәкъ менә сезне күрәсебез килде. Рәхмәт килгәнегез өчен. Зур рәхмәт. Һәм миңа калса, сездә хатын-кызларга хас булырга тиешле барлык сыйфатлар да бар. Эльвина әйтеп битегез әле. Бәхет төшенчәсе сезнең өчен нәрсә ул? Һәм яшәү ямен сез нәрсәдә күрәсез? Гөлүсә, беләсезме, менә бәхет инде ул һәр кеше өчен үзенчә дип әйтәсем килә. Минем өчен инде ул бәхет, менә күңелемдә тынычлык. Тою һәрбер сферага карата, һәрбер тормышымның һәрбер мизгеленә карата, һәр якыныма карата. Шуңа күрә минем өчен менә үземне бәхетле тою димәк, мин ничектер курку хисе юк дигән сүз миндә, борчулу хисе юк дигән сүз миндә, мин барысы белән дә канәгать дигән сүз. Менә ул минем өчен зур бәхет. Димәк, ниндидер күңел тынычлыгы, шулай бит? Шулай. Чөнки үзегез күреп торасыз, соңгы елларда бу безнең өчен иң мөһиме дип уйлыйм мин. Әлбәттә. Оннан соң шуңа да игътибар итәм, сез балагызга ныклы тәрбия бирүгә, шул ук вакытта аның талантларын үстерүгә дә үзегездән зур көч куясыз. Әйтергә кирәк, кызыгызның инде мавыллары да бик күп. Ул җырлый да, бии дә. Һәм хәзерге вакытта без инде аны модель буларак та күрәбез. Ничек уйлыйсыз, бала тәрбияләгәндә беренче чиратта нәрсәләргә игътибар бирергә кирәк?
Менә һәр вакыт дәванымда, әниемдә геләйтә инде менә бала тәрбияләргә авыр ул дип. Менә әйтәсем килә, мин менә балама 10 яшь, 11 инде хәзер, 11 тула. Бер авырлыгын да сизмәдем. Алдагы тормышта да сизергә язмасын дип әйтәсем килә инде. Шундый җиңеллек белән ничектер шундый менә тәрбия бирәм дип тә әйтә алмыйм мин аны. Тәрбия бит ул менә син үзеңнең тормышың ничек алып барасың, бала да менә губка кебек ул үзенә сеңдереп бара. Аның өчен менә утырып, менә син булай эшләргә тиеш дип теге ул тәрбия түгел. Син үзеңнең пример дип әйтәбез инде, үз чиратыңда менә Мисал биреп. Мисал биреп, шулай итеп кенә була диясем килә. Әгәр син балага бер төрле әйтеп, үзең икенче төрле итеп эшләсәң, бу вакытта инде балада шулай ук нидер конфликт туа. Шуңа күрә менә һәм иң мөһиме дип әйтәсем килә, ул һәр вакыт баланы ишетә белү. Үзең теләгәнне генә түгел, менә әлбәттә без әйтәбез теге әтияне күбрәк белә дип чөнки бездә инде тормыш тәҗрибәсе бар бит инде шулай. Әмма дә ләкин баланы ишетә белергә тиеш, чөнки ул аерым кеше. Аның үзенең теге аны башка якларын күрә белергә кирәк. Менә күп әтиянеләрдә бит инде үзләре ничек бала чактан, мәсәлән, үз теләген булдыра алмаган икән, мәсәлән, җырчы була алмаганмы инде ул, белмим, летчик була алмаганмы, һәм ул шуны баласына тупларга тырыша. Алай итү миңа калса дөрес түгел дип уйлыйм мин. Без һәр вакыт сөйләшәбез, миңа ошаган әйбер аңа ошамаска мөмкин. Шулай барыбер ул инде теге баланы менә шулай теге ничек әйтим, бөтенләй свобода дибез инде без иреклеккә чыгару дигән сүз түгел. Бу инде әгәр дә инде син күрәсең икән, дөрестән дә менә булай яхшырак булыр иде дә син бит барыбер күбрәк тоясың. Менә әкрен генә, җайлап кына үзеңнең фикереңне шулай итеп әйтә белергә кирәк. Бу бала бу фикергә үзе килгән итеп. Менә хитрость без инде без менә шушында күренә ул. Һәм күбрәк балага бирергә кирәк нашы иҗатта иреклекне. Чөнки иҗат аркылы бала ачыла. Чөнки менә аның бала чактан кечкенә вакытыннан белеп булмый ул кем буласын. Шуңа күрә аны төрле яктан ачырга мөмкинлек бирергә кирәк диясем килә инде минем. Аннан соң менә әйтеп беттем бит әле, без кызыгызны модель буларак та күрәбез дип. Бигрәк тә инде бу сезнең бит инде үзегезнең кибетегез дә бар. Сез балалар өчен киемнәр җитештерәсез. Без аны күбрәк шунда күрәбез. Менә әлеге кибетне барлыкка китерү идеясе ничек барлыкка килде? Мин кибет дип әйтмәс идем аны, без инде күбрәк производство дибез инде, без бренд. Дөрестән дә мин инде менә 3 ел дәврендә балалар киеме белән шөгыльләнеп киттем диясем килә. Үземне икенче яктан да ачарга түгел, мин аны күптән ачтым, чөнки минем инде белемем дә бар, югары белемем дизайнерлык буенча. Бу инде сынап карау күбрәк. Һәм ничек мин моңа килдем? Шулай иҗат аркылы. Һәм менә шулай кызыксынып, ничектер үземнең балама кием сайлай алмыйдым, таба алмыйдым, ничектер матурлык күрсәтәсем килде. Бу инде күбрәк менә шундый иҗатта Бу да үзенә күрә бер иҗат. Иҗат, ничектер кызыксыну уятты да, менә шулай итеп барлыкка килде менә безнең бренд. Аннан соң менә мин сезне гел күзәтеп барам да, сез сәхнәдә дә һәм көндәлек тормышта да гел зәвык белән киенәсез. Менә хатын-кызларыбызга нинди киңәшләр бирер идегез? Һәм сезнең сәхнә киемнәренә килгәндә, бу инде барысы да сезнең эшләр мәллә инде сезнең ярдәмчеләрегез дә бармы? Бик күп сорау булды монда. Белмим, зәвык буенча нинди киңәш бирер идем? Зәвык бит ул кием белән макияждан тормый гөлсә. Ул синең эчке халәтең. Мин һәрбер хатын-кызга да игътибарны үзләренә күбрәк юнәлтсеннәр иде дип теләр идем. Чөнки бу үзеңә мәхәббәт, бу теге мәхәббәт эгоизм ягыннан түгел. Һәрбер мизгелдә тормышта нинди генә
авырлыклар булса да, нинди генә вакытлар булуга карамастан, үзеңне онытмаска. Менә шунда матурлык, шунда завык, матурлык бит ул күз нурында. Без һәрберебездә матур, тормышта һәр кеше, хатын-кыз бөтенләй ямсыз була алмый. Инде икенче сорау ни диде безнең? Сәхнә киемнәрегезгә килгәндә. Дөрестән дә сәхнә киемнәре өстендә мин бик күп үзем эшлим һәм әмма ләкин минем сатып алган киемнәрдә бик күп. Сайларга тырышам, ничектер менә. Мин гадиллекне күбрәк яратам. Теге бик жалтыр булмаганны яратам. Әмма ләкин менә әле күптән түгел генә үземә ялтыр шунда килгән костюм тектердем. Мин әйтәм, миндә бит мондый костюмнар гомумән юк. Һәм теге минем өчен әлбәттә киемнең сыйфаты бик мөһим, бик мөһим. Оннан соң без сезне оста хуҗабикә дип тә беләбез. Әле менә шушы көннәрдә генә үзегезнең Инстаграмдагы сәхифәгезгә мондый сүзләр язып белгән идегез. Өйдә иң яраткан урыннарымның берсе ул аш бүлмәсе. Анда һәр вакыт матур һәм тәмле дигәнсез. Гадәттә гаиләгезне нинди ризыклар белән сыйлыйсыз? Бик күп ризыклар белән. Менә күңелем нәрсә тели, шуны пешерәм. Мин дөрестән дә кухняны бик яратам. Миңа киләләр инде хатын-кызлар, без бергә аралаша торган, ничек инде кухняда, ничәшәр сәгать, иң яратмаганым ашарга пешерү. Менә минем иң яратканым ашарга пешерү. Мин шуны хәтлек рәхәтлек табам. Һәм иң рәхәте ул камыр ризыгын эшләгәндә. Мин камыр ризыгын әллә ни күп ашамыйм. Югы, мен әллә ни күп ашамыйм. Әмма ләкин менә шушы процесс минем өчен бик мөһим. Һәм әйтәсем килә, менә шулай аңарчы безнең бер сорау булган иде балалар турында, әйме? Менә миңа балачакта иреклекне бик күп бирәләр иде. Һәм өйдә дә, авылга кайткач та, теге ашарга без бит инде балалар бит инде алар шулай өйрәнәләр. Күреп, дәвәнидән, әнидән, һәм миңа, беләм, инде пешереп карыйсы килә, кызыксынасың, һәм миңа һәр вакыт рөхсәт итәләр иде. Мин никадәр кастрюльләрне яндырып бетердем инде, нихәтлек продуктларны без ташладык. Ну, ул бит инде беренче шунда ук килеп чыкмый. Һәм менә шушы иреклек, менә шушы әйберне, менә шушы миңа булган дәвәниемнең һәм әниемнең хөрмәте, менә шундый мәхәббәт уятты. Һәм менә шуңа игътибар иттерәсем килә әти-әниләрне дә. Бала булай гына өйрәнә алмый. Аңа бик күп абынырга кирәк башта. Һәм шуңа күрә мин һәр вакыт әйтәм инде, теге тормыш иптәшемә дә, мин шул әйтәм, ашарга пешерергә күрә генә сайлагансың. Чөнки шуны кадәр яратам. Ул бит ашау бит ул булай гына түгел, аш пешерү, эш пешмәк пешерү, анда бит бар күңелеңне бирәсең. Ул бик каты тоела. Әлбәттә. Менә элегрәк, гадәттә бит инде мондый сүзләр ишетәбез. Элегрәк хатын-кызлар тыйнаграк иде, сабыррак иде дип. Хәзер инде киресенчә хатын-кызлар ирдән алда барга тырышалар дип. Ничек уйлыйсыз, бу сүзләр урынлымы һәм бу начармы, яисә яхшымы? Һәм гомумән алганда 21 гасыр хатын-кыз ул нинди булырга тиеш? Менә Гөлүсә, соңгы арада мин бик игътибар итә башладым. Хатын-кызлар әкренләп үз роленә кайта башлады. Һәм мин шуның кадәр шатмын. Дөрестән дә хатын-кыз бит ул менә шундый нәфис, йомшак. Дөрестән дә без хатын-кызлар күп менә үзебезнең ролебезне оныта башладык. Бу инде әлбәттә безнең битне сугышлар бик күп булган. Шуның белән дә бәйлим мин моны. Чөнки бик күп хатын-кызлар, дәвәниләр, әбиләр, апалар күбесе ирсез калган бит инде ул вакытта. Дөрестән дә алар инде аның турында уйламаганнардыр. Баланы ашатырга, акча табырга, менә шундый моментлар бик күп булган бит инде. Шуннан калган ул һәм ул еллар буе менә теге поколение дибез инде без аны ул шулай итеп күчкән инде. Чөнки ул моның начарлыгы юк. Алар башкача белмиләр. Менә безнең әниләр дә аларга шулай өйрәткәннәр. Бу начар түгел. Менә без моны хәзер
аңлыйбыз икән, менә монысы яхшы. Һәм без үз өстебездә эшлибез. Һәр вакыт менә шундый хатын-кызның, менә шундый нәфис чәчәк булып калуын теләр идем мин. Йомшак булуын һәм ирләргә карата да. Чөнки без бит инде әйтәбез, менә хатын-кызның көчлелеге нәрсәдә дип. Хатын-кызның көчлелеге ул утка күрә түгел. Әлбәттә, без аны барыбыз да эшли алабыз. Аның хатын-кызның көчлелеге менә аның шушы йомшаклыгында. Ondan соң бит әле сезнең шундый җырыгыз да бар. Хатын-кызның көчлелеге дигән, әйме? Монда да шул фикер чагыла торгандыр. Монда монда күбрәк инде менә без дөрестән дә түзә дә алабыз, түзәбез, монысын да кичерәбез. Әмма дә ләкин бу күпме бара ала. Гомер буе бит инде алай яшисе килми, шулай бит. Шуңа күрә һәрбер минуттан, һәрбер мизгелдән ям табасы килә. Һәм минем дә менә зур теләгем шул. Хәзер инде без шушы урында тагын бер сюжетка тукталып үтик әле. Башка гүзәл затларыбыз әлеге темага кагылышлы нинди фикерләр җиткергәннәр икән? Сюжет аша белербез. Игътибар экранга. 8 март халыкара хатын-кызлар көне. 21 гасыр хатын-кызы нинди булырга, үзендә нинди сыйфатларны тупларга тиеш? Шул хакта халкыбызның әйдәп барган гүзәл затларынан сораштырыздырдык. Без бит инде гасырына карамастан да татар хатын-кызлары һәр вакыт мәгърифәткә, белемгә омтылган. Бу инде Фатиха Аитовалардан, Сара Шакуловалардан күрәбез. Мин дә уйлыйм, шушы марканы саклап калып, һәр вакыт без дөньяга ачык булып калырга тиеш. Ленария эшлекле туташ, татар яшьләре өчен янып киеп йөрүче шәхес. Тыйнаклыкның да төрле мәгънәсе бар. Шуңа күрә 21 гасыр ул конкуренция заманы. Һәм татар хатын-кызы да ул булачак ана буларак тәрбия бирә, киләчәк буынны тәрбияләүче. Шуңа күрә мин һәр вакыт белем яклы. Гөлгенә ханым исә ике кыз әнисе. Каләме аша халык белән элемтәдә тора. Изге эшләр турында да онытмый. Минем уйлавымча 21 гасыр хатын-кыз ул бөтен әйбергә дә өлгергә тиеш, бөтен эшкә дәгән. Ул һәр вакыт алдыңгы булырга тиеш. Менә элекке заманда инде ирләр барсында булдырган, ирләр алып кайткан, иде хатын-кыз хуҗабикә генә булып торган бит инде. Хәзер инде башкачарак безнең ирләр бераз гына ялкауланды. Хатын-кыз үзе күп әйберне табырга өйрәнде. Изге күңелле кешеләр шактый, әмма хәйрия эшенә алынышлар сирәк. Хәйрия эшләре бәлки минем тормышыма ямь өстәп, миңа каяндыр көч бирә торгандыр. Менә кайбер ярдәм сораган кешеләр турында язып та барам, һәм язмаганнары да бик күп. Халыкка чыгармаганнары да күп. Кайберләренә үземнең инде күп еллар буе шушы хәйриячелек буенча эшләгәч, үземнең якын дусларым бар, ярдәм итә торган кешеләрем бар. Шулар аша гына да кайберләренең проблемаларын хәл итәләбез. Һәм менә шушы кешенең рәхмәтләре мине исән-сау йөртә торгандыр дигән фикердә яшимен. Татар эстрадасында да өлгер ханымнар юк түгел. 21 гасыр хатыны ул үзен яратырга тиеш. Үзен яратырга тиеш, үзен карарга тиеш. Иң беренче чиратта әйтәләр бит, нәлектән килгән бит ул ирне карарга кирәк, ирне беренче урынга куярга кирәк. Мин алай итеп шутламыйм. Беренче урында үзе булырга тиеш, аннары аның ире, аннары баласы булырга тиеш. Популяр җырчыларның фикерләре дә үзенчәлекле. Хатын-кыз әлбәттә төпле иттереп аякта басып торырга тиеш, чөнки хәзер тормышта төрле хәлләр була. Синең бүген ирең бар, иртәгә юк. Шуңа күрә төпле иттереп, аякта ныклы иттереп эшләп, әлбәттә инде ул ирне хөрмәт итәргә кирәк, яратырга кирәк, әлбәттә. Ләкин барыбер аякта басып, ныклы иттереп аякта басып торырга кирәк. Кызыклы фикерләр ишетеп үттек. Эльвина, сез менә эстрадабызда үзегезнең үзенчәлекле бай тавышыгыз белән аерылып торасыз. Бүгенге көндә иҗатка кагылышлы нинди яңалыкларыгыз бар? Һәм киләчәктә мәдәниятебезне агарту нисбәтеннән нинди планнар белән яшисез? Хәзер бит инде соңгы вакытта план төзү авырайды, дөресен генә әйткәндә, чөнки көннән-көн барысы да үзгәреп тора. Менә инде мин күптән түгел генә клип төшердем. Беренче елга югалып та тордым диясем килә, чөнки менә шушы яңа шигырь белән бит инде мәшгуль булдым.
Шуңа күрә әкренләп җырлар язабыз, яздырабыз. Җырларым бик күп, әле эшләнмәгән җырларым бик күп. Яталар һәрберсе үз чиратын көтә, чөнки бу минем генә эш түгел бит. Монда аранжировщиклар да бар. Һәрберсенең вакытын табырга кирәк, һәрберсен төрттерергә кирәк әз генә. Һәрберсен көйләргә кирәк. Һәм беләсезме, Гөлүсә, менә соңгы арада нәрсә аңладым. Миңа бик күп җырлар җибәрәләр авторлар. Мин былай да җырны үземә кагылышлыгына, мин һәр вакыт җырны, әгәр минем биографияма туры килә икән, шундый гына җыр алам. Яки үзем авторларга мөрәҗәгать итәм, менә шундый темага җыр яз эшлик дип инде. Менә миңа язалар шундый салмак, шундый инде трагик җырлар еме, шундый аласым килми. Минем шундый якты җырлар җибесем. Мин шуның кадәр үземнең эчке халәтем үзгәрүен аңлыйм, сизем, һәм ул минем иҗатымда хәзер чагыла. Минем гомумән башка җырлар җырлыйсым килә. Шундый якты җырлар, шундый кешегә нидер дәрт бирә торган җырлар. Халәтен күтәрә торган җырлар. Бәлки якынлашып килүче бәйрәм уңаеннан безгә дә берәр җырыгызны белә итсәгез, бик шат булыр идек. Әзгенә үзек. Һәм җыр алдыннан шуны әйтеп үтәм, хөрмәтле хатын-кызлар, сезне чын күңелемнән шундый матур бәйрәм белән котлыйсым килә. Безнең тормышта иң мөһиме ул мәхәббәт. Чөнки мәхәббәт яшәтә, мәхәббәт алга атларга инди, ярдәм итә. Һәм минем сезгә зур теләгем, үз-үзегезгә мәхәббәтегез һәр көн артып торсын иде. Иң беренче үзегездән башлагыз. Һәм сезне ярата торган, хөрмәт итә торган кешеләрегез булсын яныгызда. Бу инде ирләрме, әти-әниләрме, шулай ук дуслармы, мәхәббәт булсын бу җирдә. Мәхәббәт булганда безгә яшәү рәхәт. Бул янымда гына, бул якында гына, куеныңда җәйләр җылысы. Бул янымда гына, бул якында, бүләгемнең син бит олысы. Бул янымда гына, бул якында, бүләгемнең син бит олысы. Шуннан да бик матур бүләк булды бу. Мин исә үз чиратымда сезне һәм барлык гүзәл затларыбызны якынлашып килүче бәйрәм белән котлыйм. Тормышларыбыз бар тик матур мизгелләрдән генә торсын. Сау булышабыз. Бик зур рәхмәт сезгә. Сау булыгыз. Сез Татарстан 24 каналында мәдәни агарту тапшыруын карадыгыз. Барыгызга да исәнлек, саулык теләп, мин Гөлүсә Сыңгатуллина сезнең белән сау булышам. Очрашуларга кадәр.